Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина. Исәмсез. Бүгенге программада. Караңгылык яратучыларга каршы көрәш. Әлмәт инспекторлары тәрәзәләрен караңгылаткан машина йөртүчеләрне кисәтү өчен рейдка чыкты. Гасыр кичкән Ак әби Ознакайда яшәүче Гыйльминур Җәләева 100 яшьлек юбилей уңаеннан котлаулар кабул итте. Юбилейны кемнәр котлады? Хәтер мәңгелек 40 ел элек Әфганстанда Әлмәтле Евгений Рыжиковның гомере өзелә. Якташлары әле дә аның батырлыкларын онытмый. Әлмәттә бәйрәм алды иртәсе күп кенә машина йөртүчеләр өчен автоинспекторлар белән очрашудан башланды. Юл хәрәкәте сакчылары тәрәзәләрен караңгылаткан автотранспортта йөрүчеләрне кисәтү өчен рейдка чыкты. Ел башыннан мондый хокук бозулар өчен 158,500 сумлык штраф салынган. Юл патруль хезмәте экипажы белән хокук бозучыларны эзләү максатыннан безнең иҗат төркеме дә юлга чыкты. Смешно. Тәҗрибәле машина йөртүчеләр үз автомобильләренең тәрәзәләрен караңгылату теләгән әнә шулай бәяли. Марс Нуриев 40 елдан артык руль артында. Һәм аның бер кайчан да машина тәрәзәләрен кагыйдәне бозып, артыгын караңгыландыру теләге тумаган. Ел башыннан автоинспекторлар 317 хокук бозучыны ачыклаган һәм һәр машина йөртүче тәрәзәләрен чист тартып кына калмаган, 500 сум акчасыннан да колак каккан. Февральдә юл хезмәте инспекторларына машина тәрәзәләрен караңгылаткан 138 кеше эләккән. Узган елның шушы чорында алар саны 65 булган. Третий год за рулем. Стараюсь уж не нарушать. Я считаю, каждый водитель должен соблюдать правила дорожного движения, потому что безопасность на дорогах превыше всего. Булат Нуриев 4-нче курс студенты. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә, аны төрле юл транспорт хәрәкәтләрендә һәлак булучылар һәм зыян күрүчеләр турындагы күп сонлы хәбәрләр дә әйтә. Ул бу статистикага керергә теләми. Закон бозучыларның тонировкалы тәрәзәләр белән йөрүләрен дәвам итү мөмкинлеге бар, әмма бу очракта аларга акча һәм вакытларын югалту куркынычы яный. Кабат хокук бозган чиракта машина йөртүче административ хокук бозулар турындагы кодекс буенча закон таләпләренә буйсынмаган өчен җәлеп ителә. Аңа 4000 сумга кадәр административ штраф салыначак, яки 15 тәүлеккә кадәр административ кулга алу, я 40тан алып 120 сәгатькә кадәр мәҗбүри эш көтә. Рейд барышында хокук бозучылар ачыкланмады, әмма көн дәвамында экипажларга караңгылык яратучы 24 машина йөртүче эләккән. Әлмәттә ватанны саклаучылар көненә багышланган тантаналы чара булып узды. Хәрби һәм гражданлык бурычын үтәүчеләрне Нефтче мәдәният сараенда хөрмәтләделәр. Адвокатом не хочу, буду родины солдатом, еду громко закричу. Тантаналы концертка кайнар нокталарда кораллы конфликтларда катнашучылар, халык иминлеге сагында торучы хокук сакчылары, махсус хәрби операцияга мобилизацияләнүчеләр, үз теләкләре белән ватан сагында торучылар һәм бөек ватан сугышы ветераннары җыелды. Бәйрәмдә хәрбиләрне әзерләүдә актив катнашкан һәм мобилизация чорында ярдәм күрсәткән әлмәтләрне бүләкләделәр. Шулай район башлыгы Тимур Нугуманов Павел Кузировка батырлык өчен медален тапшырды. Россия президенты указы белән Алексей Камбаров батырлык ордены белән бүләкләнде. Ул геройның гаиләсенә тапшырылды. Ознакайда 100 яшьлек юбилей уңаеннан бөек ватан сугышы ветеранын Гыйльминур Җәләеваны бүләкләделәр. Гомер бәйрәме уңаеннан ул шәһәр җитәкчелегеннән һәм якыннарыннан котлаулар кабул итте. Тормышның иң авыр сынауларын узган, гасырга тең гомер кичергән көчле рухлы, тырыш һәм сабыр Гыйльминур Хисаметдин кызы 1923 елның 18 февралендә Ознакай районы Буралы авылында гаиләдә икенче бала булып дөньяга килә. 7 класс белем ала, 42 елның гыйнварында исә Кызыл армияга алына. 1942-45 еллардагы сугыш вакытында хатын-кыз радистларның берсе буларак Гыйльминур Җәләева Брянск, Украина, Румыния, Чехословакия, Болгария шәһәрләрен азат итүдә катнаша. Германияга нибары 20 километр гына барып җитә алмый. Бәхеткә сугыш тәмамлана. Фронт батырлыклары өчен командирларыннан ул рәхмәт хатлары, медальләр, ватан сугышы ордены белән бүләкләнә. Гыйльминур апаны котларга район җитәкчелеге, социаль яклау бүлеге вәкилләре, юбилярның туганнары, балалары җыелды. Муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин юбилярны котлап, җылы теләкләрен җиткерде һәм бүләкләр тапшырды. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт, Гыйльминур апа. 100 яшьлек юбилейгыз белән тәбрик итәбез, чын күңелдән. Исән сау булыгыз. Күп Алла Тәгалә сезгә биргән исәнлекне шулай матур итеп шатланып яшәргә язсын. Тәбрикләү чарасында шулай район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Домир Гыйләҗев, хәрби комиссар Рәдиф Камалеев, район ветераннар советы рәисе Миргасим Кәримов та катнашты. Бүгенге көндә Гыйльминур Җәләева улы һәм киленен тәрбиясендә гомер кичерә. Ул 7 оныкның, 12 оныкчыкның яраткан әбисе дә.
Зебраның яраткан юл билгесе нинди? Әти белән куркыныч түгел акциясында катнашучылар әлеге һәм башка сорауларга җавап алды. Ел сайын үткәрелүче чарада бу юлы 46-нчы балалар бакчасы катнашты. Традиция буенча акция ватанны саклаучылар көне алдыннан уза һәм аны автоинспекторлар, юл хәрәкәте куркынычсызлыгы учреждениесе, район мәгариф идарәсе белгечләре белән берлектә үткәрә. Светофор төсендәге 3 командага 4 тукталыш буенча узарга кирәк иде. Һәрберсендә биремнәр бирелә. Шиномонтажда тюбинокка һава тутырдылар. Спорт станциясында каршылыклар тәкъдим ителде. Светофор тукталышында катнашучыларга түгәрәкләрне тиешле төстә буяу бурычы куелды. Кроссвордта сүзләрне уйлап табарга. Вам весело? Ну, конечно, весело. И детям весело, всем весело. Равил Идрисов 98 елдан руль артында. Әти буларак 7 ел стажга ия. Үз көнен ул руль артында да үткәрә, бигрәк тә балалар белән җәяү йөрүне хуплый. Обычно невнимательные, наверное. Гадәттә җәяүлеләр игътибарсыз, юл кичүендә хәтта ян якка борылып карамаучылар да булгалый. Не оборачиваются, не смотрят по сторонам. Әти белән куркыныч түгел акциясын юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе автоинспекторлар белән ел саен уздыра. Пандемия аңа үз төтмәләрен дә кертте. Сначала это был городской конкурс, и приглашались папы с разных детских садов. Башта бу шәһәр конкурсы иде. Без аңа төрле балалар бакчаларыннан әтиләрне чакырдык. Пандемиядан соң челлендж итеп үзгәрттек. Ул план буенча уза һәм балалар бакчаларын киңрәк кулашлый. Получается еще шире охват, то есть практически все детские сады проводят такое мероприятие. Балалар һәм ата-аналар үз нәтиҗәләрен гомуми чатка җибәрәләр. Эстафетларда катнаша алмаганнар гади куркынычсызлык кагыйдәләре турында белешмәлекләр тарата. Безопасно! Конкурсның әти белән куркыныч түгел дип аталуы анда әниләр катнаша алмый дигәнне аңлатмый. Әмма еш кына әниләр катнашучы түгел, ешрак оештыручы була. Елена Якупова 46-нчы балалар бакчасы мөдире, машинаны йөртү стажы бары 1 елга якын, әни буларак тәҗрибәсе исә 26 ел, аның 3 баласы бар. У нас есть кресло, сыну уже в принципе 8, но все равно бустер у нас имеет. Бездә махсус кресло бар, улыбызга инде 8 яшь, әмма машинага утыру белән куркынычсызлык кайышларын эләктерәбез. Бу инде гадәткә керде. Уже на автомате пристегнуться. Так что все нормально. Квест ахырында анда катнашучы командалар зебраның яраткан юл билгесе җәяүлеләр кичүен җыйды. Әлбәттә, дуслык ярышында дуслык җиңде. Абдрахман ветераннар советы елны казаныш белән башлады. Милли мәдәниятләр һәм традициялар елында алар яңа проект башлап җибәрде. Традицияләрнең тере җипләре проекты кысаларындагы аулак үй куелышында безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Сәхнәдә барган вакыйгаларның асылын бер караштан аңларга була. Хәвәскәр актерлар тамашачыларга аулак үй спектаклен тәкъдим итте. Габдрахманлылар үзләренең аз санлы, әмма рәхмәтле тамашачылары өчен эшли. Ел башында Габдрахман ветераннар советы грант тотты һәм озакка сузмыйча аны тормышка ашыруга да кереште. Проектның исеме халык иҗатын үз итүчеләр өчен яңалык түгел. Традицияларның тере җепләре исемендәге проект 19-нчы елда Владимир өлкәсендә дә гамәлгә ашырыла һәм шундый ук максатларны күз уңында тота. Милли мәдәниятләр һәм традициялар елында Татарстанда проектка кушылды. Республиканың көньяк-көнчыгышында ул әлегә Лениногорск һәм Әлмәттә генә тормышка ашырыла. Аулак үй һәр чор өчен алыштыргысыз гореф-гадәтләрнең берсе. Исеме буенча гына түгел, ул рухы буенча да күпләргә таныш. Гадәттә көз ахырында һәм кышын яшьләр әти-әниләре өйдә ялгызын калдырган дусларына җыела. Башлангыч чорда мондый җыеннарда хатын-кызлар кул эшләре белән мәшгуль булган. Соңрак егетләр дә аларга кушылган. Традицияләрнең тере җипләре проекты ел дәвамында авылның төрле мәйданчыкларында узачак. 1979 елның апрелендә Евгений Рыжиков армия хезмәтеннән Афганстанга эләгән. Әлмәт районының Урсалы микрорайонында туып үскән егет өенә әйләнеп кайтмый. Хәрби бурычын үтәгәндә аның гомере өзелә. Әмма егетнең истәлеген күршеләрем әле дә саклый. Урсалда яшәүчеләр елга берничә тапкыр сугышы интернационалист хөрмәтенә спорт турнирлары уздыра. Чирата хоккей уеннары ничек узды? Алдагы материалда. Бишмунча һәм рус окташа авылларыннан килгән командалар җитди көрәш алып бара. Хоккей уены мәйданчыгы итеп Урсалы микрорайонындагы спорт тартмачыгы сайланган. Биредә Афганстанда һәлак булган сугышы интернационалист Евгений Рыжиков истәлегенә турнир уза. Галина Куданова өчен хоккей уены аеруча якын. 28-нче номер астында Буравикта аның улы уйный. Малайның әлеге спорт түры белән мавыгуы нәтиҗәсендә әни кеше актив хоккей җанатарына әйләнгән.
Аның янында уенны Әфган соғышын үткән туган йортларына исән-имин әйләнеп кайткан иратлар да күзәтелә. Данил Акмалиев 80-нче елда армияга алына һәм Кундузга эләгә. Колоннага ясалган һөҗүмдә ул контузия ала, бәхеткә исән кала. Хәзер сугыш кырында мәңгелеккә ятып калганнарны онытмауны үзенең бурычы дип саный. Бишмунча командасы рус акташы хоккейчыларын 6-2 исәбе белән җиңде. Илдан Собирҗанов командада 2нче елын уйный, егет башта футболны үз иткән, әмма абыйсы хоккей тренеры булганга хоккейга күчкән. Уенчы фикеренчә көндәшләр лаеклы булган, ә сугышчыны искә алу турнирында катнашу аның өчен аеруча мөһим. Икенче уен тагы кызам, Урсал уенчылары да бишмунчалылар да көндәшләренә җиңү бирергә әзер түгел. Алка яшен тизлегендә бер уенчыдан икенчесенә күчә. Евгений Рыжиков исә хоккейда, футболда уйнарга яраткан. Бу хакта Урсалы халкы онытмый һәм аның хөрмәтенә күп еллар дәвамында кышкы һәм җәйге беренчелекләр уздыра. Турнир сугышы интернационалистларны искә алу һәм ватанны саклаучы көненә багышланды. Ул Хәтер сугышы әфганчылар оешмасының Әлмәт бүлеге һәм Татбурнефть компаниясе ярдәме белән узды. Турнирда Бишмунча командасы җиңде, 2нче урынны Урсалы хоккейчылар яулады, 3нчелек рус акташына бирелде. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз.